Qozанның жилекле һәм биш балта бистәләрен тоташтырган иске күперне яңартып корыга җыйналар. Киров районында бер гасыр чамасы элек тимер бетоннан салынган корылма җимерек хәлдә. Күпер узган гасыр башында куәтле саналган, биредән атлар белән йөк ташыганнар, хәтта трамвайлар да йөргән. Ә сугыш вакытында танклар үткән. Ике бистәне таштырган бер гасырлы күперне сүтәргә җыйналар. Конструкциясе яраксызга әйләнгән. Шуннан соң бу урында кабат яңартылган күпер салынырга тиеш. Күпер җитешсезлекләр белән сөлгән. Дөрес проектланмаган булу сәбәпле корылма бик тиз җимерелә. 50-60 елларда ук күпердән йөрүдән туктаганнар. 2009 елда җәяү узуны да тойганнар. Корылма Казан каршысындагы туристик урыннарның берсе. Он старый мост. Надо сносить и новый. Может быть, как-то его отреставрировать. Тиз арада сүтмәсәләр, күпер җимерелергә мөмкин. Конструкция уртасыннан ишелгән. Горбатый мост Киров районындагы бу күпер янә торгызыла. Моның өчен кирәкле үлчәүләр алына, үлчәм сызымнары рәсмиләштерелә. 3D модели эшләнә. Белгечләр бәяләвенчә, күперне реконструкциялау мөмкин түгел, чөнки авария хәлендә. Хәзер күперне сүтү проектын эшләүгә тендер игълан ителде. Аннан соң күперне сүтәргә тиешле оешма ачыклана. Шуннан соң гына аны янәдән торгызу буенча рәсми план әзерләйләр. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.